галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә безгә һәммәбезгә дә әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә бу дөньяда яшәр өчен үзенең иге-чиге булмаган, санап бетергесез ниғмәтләрен насип итте. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә бу дөньяда рәхәтләнеп яшәр өчен хәлал кылган, мөбах кылган, рөхсәт иткән эшләре, алар бихисап. Алар санап бетергесез, алар бик күп. Ләкин шуның белән бер рәттән Аллаһ Тәгалә безгә санаулы әз әйберләрне харам кылды. Санаулы әз әйберләрне тыйды, ярамый дип әйтте. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу безгә карата булган Аллаһның рәхмәте. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръән аятлары аша безне тәрбияли. Изгелеккә, игелеккә омтылыгыз. Аллаһы биргән хәлал ризыкларны ашагыз, рәхәтләнегез дип әйтә. Ләкин исраф кылмагыз, ләкин харамга төшмәгез, ләкин гөнаһлар кылмагыз дип Аллаһ Раббыбыз безне тәрбияли. Һәм пәйгамбәребезнең сахабалары, алар да менә шул Аллаһы Тәгаләнең тәрбиясен алган кешеләр. Алар янында пәйгамбәребезгә Коръән аят-аят, сүрә-сүрә, әз-әзләп иңеп барды. Һәм алар да үз йөрәкләренә Коръән аятларын сеңдерделәр. Ләкин шуның белән бер рәттән әйтеп узарга кирәк, сахабалар, алар гөнаһтан защищенный, гөнаһтан бер кашаны эшли алмаслык кешеләр түгел. Пәйгамбәрләр, илчеләр, алар хатадан мәгъсум булдылар. Аллаһы Тәгалә аларны хаталанудан, гөнаһлардан саклады. Әмма ләкин калган бүтән кешеләр, алар хаталана ала. Һәм сахабалар арасында да бар иде кайсы берләре, алар хаталана иделәр. Ул бик сирәк булды, бик әз булды. Ләкин мондый вакыйгалар пәйгамбәребез сөннәтендә, хадисләрдә безгә хәбәр ителде. Һәм менә шушы хәл турында бер ике генә хадис бүген сөйләп узасым килә, һәм шул хадисләр турында сөйләшәсем, сезгә сөйлисем килә. Беренчесе, Сахих аль-Бухари хадисләр җыентыгында Умар ибн аль-Хаттаб безгә хәбәр итә. Аллаһ илчесе пәйгамбәребез заманасында бар иде бер кеше ди. Габдулла исемле. Бу иман иясе, иман китергән мөселман, сахаба. Аның исеме Абдулла иде дип әйтә. Һәм кайсы бер вакытларда ул хәтта пәйгамбәребезне күлдерә иде. Пәйгамбәребез елмая иде аның белән бергә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кешене, бу Габдулланы хәмер эшкәне өчен берничә тапкыр җәзага тартты. Наказал его за то, что он употреблял хамр. Һәм көннәрдән бер көнне моны яңадан алып килделәр. Бу яңадан эшкән. Һәм алып килделәр дә, һәм моңа хәмер эшү җәзасын бирделәр. Һәм шул җәза үтәлгәннән соң кырыенда торучы кешеләр арасында берсе әйтә: "Эй Аллаһ", дип әйтә. Бу кешегә ләгънәтеңне төшерсәң иде дип әйтә. Бу кешегә ләгънәтеңне бирсәң иде, ничәмә тапкыр аңа җәза бирелде, ә ул һаман шул гөнаһны эшли ди. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аны ләгънәт кылма", дип әйтә. Бу кешене ди җәза алуына карамастан ләгънәт кылма, чөнки Аллаһ белән ант итәмен. Бу кеше дип әйтә, Аллаһны һәм аның илчесен ярата дип хәбәр итте пәйгамбәребез. Бу булды беренче хадис. Икенче хадисендә Абу Хурайра, Аллаһ аннан риза булсын, әйтте:
Бер вакытны пәйгамбәребез янына хәмер эчкән кешене алып килделәр. Һәм пәйгамбәребез моңа сугып җәзасын бирергә әмер итте. Һәм безнең арабызда кайсы бирләре аны кулы белән сукты, кемдер аяк киеме белән сукты, ягъни җәзасын бирделәр ди. Һәм бу кеше киткәч дип әйтә, всё, эш бетте, тәмам, моңа җәзасын бирделәр, бу китте дип әйтә, һәм бу киткәннән соң бер кеше әйтә: "Ма лаху ахзахуллах." Бу кешене карагыз инде, ничек Аллаһы Тәгалә аны кимсеткән дип әйтте. Һәм бу сүзләрне ишеткәч пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кардәшегезгә каршы шайтанга ярдәмче булмагыз" дип әйтә. Не помогайте против вашего брата шайтану, иблису, чтобы одолеть вашего брата, дип әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә бу җәмәгать ике хадис безнең өчен бик зур гыйбрәтле хадис. Ни өчен? Чөнки сахабалар, алар йолдызлар. Аларның хаталары кичкенә хәтле булса да, алар тәүбә кылдылар. Алар ул эшләрне калдырдылар. Алар һәр вакыт изгелеккә омтылдылар. Әмма ләкин вакыт үтә бара, буыннар килә бара, безнең вакытка килеп җиткәндә җәмәгать безгә сахабаларга хәтле бик катыйра. Ни өчен? Чөнки ул вакытта әз генә кешеләр булса да, хата эшләүче бүгенгесе көндә кешеләрнең күпчелеге гөнаһта, күпчелеге адашуда, күпчелеге Аллаһы Тәгаләгә каршы дошманлыкта. Әмма ләкин шуңа карамастан Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәте белән, Аллаһы Тәгалә үзенең сабырлыгы белән һаманда бездән тәүбә кылуыбызны көтә. Һаманда бездән кире Аллаһка кайтуыбызны көтә. Һәм шуңа күрә Аллаһы Тәгалә безнең хак юлга күнүебезне, безнең туры юлга чыгуыбызны, безнең тәүбә кылуыбызны ярата. Һәм Аллаһы Тәгаләнең иң зур сыйфаты ул рәхимлелек сыйфаты, милосердие, милость. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз рәхимле һәм шәфкатьле. Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә хәбәр итә: "Раббана васи'та кулла шай'ин рахматан ва илма, фагфир лиллазина табу ваттабау сабилака вақихим азабал джахим." Һәм фәрештәләр әйттеләр ди: "Эй безнең Раббыбыз, синең рәхмәтең һәм синең гыйлемең бар нәрсәдән дә киң булды. Шуңа күрә тәүбә кылганнарны гафу итсәң иде, һәм синең юлың белән барганнарны гафу итсәң иде, һәм аларны җәһәннәм газабыннан сакласаң иде" дип әйтерләр, дуга кылырлар ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Каһф сүрәсендә Хидр пәйгамбәр турында хәбәр иткәндә, аның шушы иң зур сыйфаты. Хидр пәйгамбәрнең нәрсәсе белән ул өстенлек алды, менә шул хакта безгә әйтә. Һәм فَوَجَدَ عَبْدًا مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا. Һәм Муса, һәм аның ярдәмчесе, аның слугасы, хезмәтчесе, алар ди, кемгә җиттеләр ди? Безнең бер кулыбызга җиттеләр. Монда сүз Хидр пәйгамбәр турында бара. Хидр белән очраштылар ди. Ул кулыбызны, ул пәйгамбәрне без үзебезнең рәхмәте белән, үзебезнең рәхмәтебез белән һәм үзебезнең гыйлемебез белән байыттык дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы мәрхәмәтлелек, менә шушы шәфкатьлелек Аллаһ Тәгаләнең улуг бер сыйфаты. Һәм шулай ук аның мәхлукларында да, аның халкында да, аның кешеләрендә дә, аның кулларында да бу сыйфат мактаулы сыйфат. Бу сыйфат мәртәбәле сыйфат. Һәм уйлап карагыз җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгаләдә бу сыйфат булмаган булса, әгәр дә Аллаһ Раббыбыз рәхимле булмаган булса, нәрсә булыр иде? Кеше хаталануга ук Аллаһ Тәгалә җәзасын бирер иде. Хаталана җәза, ошибается наказание, ошибается наказание, ошибается наказание. Турыдан туры булыр иде. Кем генә исән калыр иде бу дөньяда? Кем генә шушы бәладән, шушы газаптан кем генә котылыр иде? Беркем дә котылмас иде. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбызның мәрхәмәтлелеге безне саклады. Шуңа күрә без дә җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең куллары, әгәр дә берәр кеше хаталанса, аңа бүтән ачуыбызны, бүтән нәфрәтебезне чыгарып, ул кешене тагын да батырырга тиеш түгелбез. Чөнки галимнәр әйтәләр, безнең бүтәнебезнең вазифасы ди,
ул ди кешене җәһәннәмнән чыгару, җәннәткә кертү, шуңа сәбәпче булу, кешене батыру түгел. Наша обязанность по отношению к созданиям Всевышнего Аллаха, чтобы извлечь их из ада, помочь им выйти оттуда и оказаться в раю, чтобы быть причиной для этого, а не делать причиной и не поступать так, чтобы еще больше его утопить в этой ошибке, в этом заблуждении, чтобы он еще больше погрузился в мучение, в наказание и оказался в итоге среди обитателей ада. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбызның шушы сыйфаты һәммәбезгә дә бер дәрес булып торырга тиеш. Шулай ук, әгәр дә синең дустың хаталанса, ул хатаны ярар инде, с кем не бывает, ярар инде, бу бит минем дустым, ярар инде, фәлән инде дип, шушы дустыңның хатасын юкка чыгару ярамый. Кем генә булмасын, ләкин әгәр дә эшләнгән эш гөнаһ икән, әгәр дә эшләнгән эш хата икән, ул җәмәгать хатаны үзгәртүдә, ул хәлдән чыгуда, ул гөнаһтан тәүбә кылуда һәм ул гөнаһтан котылырга ярдәмче булырга тиешбез. Һәм күзебезне йомып, ярас кем не бывает, ярар инде үтте китте дип, без җәмәгать ул хатаны юкка чыгарырга тиеш түгелбез. Кем генә эшләмәсен, кем генә башкармасын, ләкин ул хата безнең күз алдыбызда кечкенә генә бер вак әйбер булып юкка чыгарга тиеш түгел. Һәм шуңа күрә хатаны үзгәрткәндә дә, ысуллары төрле, да, способы разные исправления ошибки. Ул хатаны, ул гөнаһны бетергәндә төрле ысуллар бар. Ләкин дустың, якын кешең, яраткан җаныең әгәр дә шул хатаны кыла икән, дустың эшләгәнгә күрә генә ул хатаның, ул гөнаһның дәрәҗәсе төшәргә тиеш түгел. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, бу ике хадистән без нинди үзебезгә зур файда алабыз? Ул да булса җәмәгать инсафлы булу. Ул да булса гадел булу. Галимнәр әйтәләр, инсаф дигән сүз, ягъни һәрбер кешегә, һәр нәрсәгә үз хакын бирү. Һәм әйтәләр, гаделнең баласы ди инсаф дип әйтәләр. Гадел булсаң, иншалла синдә инсафлылык булачак. Һәм һәр нәрсәгә үз хакын бирәчәксең дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә, менә инсафлылык җәмәгать, кеше хаталанса да, кеше нидә дә булса гөнаһ эшләсә дә, ул бит әле иман даирәсе эчендә. Ул бит әле мөселман исеме астында. Ул бит әле иман шикләре, киртәләре эчендә. Һәм шуңа күрә аның хатасы безне менә шул кешене чыгарып атабыз, бүтән аны күрмибез, бүтән аңа якын килмибез, аның белән эшләмибез дигән эшкә китерергә тиеш түгел. Хатасы бар, хатасы кылынган, ләкин аның иманлы булуы безнең хәтеребездән китергә тиеш түгел. Әгәр дә без аның мөмин, мөселман икәнлеген онытсак, җәмәгать, ул уже инсафлылык булмый, ул уже гадел булмый. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? Аны ләгънәт кылмагыз дип әйтә. Ни өчен? Ул хаталанды, ул җәзасын алды, ләкин аны ләгънәт кылмагыз ди. Ни өчен? Чөнки ул Аллаһны һәм Аллаһның илчесен яратуны мин беләм дип әйтә. Димәк, аның эчендә мәхәббәт бар Аллаһ Тәгаләгә, аның эчендә иман бар. Һәм шул иман әйберсе, ул бер кайда китмый, ул бер кайда югалмый. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, кеше нинди генә хата кылмасын, ләкин әгәр дә ул мөселман исеме астында пока тора икән, пока он считается мусульманином, димәк, безнең тарафыбыздан аңа мөселман кебек мөгамәлә кылырга тиешбез. Без аңа мөселман, мөмин кебек аңа эш күрсәтергә тиешбез. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, бу да бик зур дәрес. Кеше хата кылса да, ул иманын югалтмады. Аның эчендә дине калды, аның эчендә мәхәббәт калды Аллаһ Тәгаләгә карата. Һәм шуңа бу юкка чыгарга тиеш түгел. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, хәмер мәсьәләсе. Ни кызганыч, ләкин ул заманада да ул бар иде, бүгенге көндә ул әйтеп бетергесез. Әйтеп бетергесез. Адым сайын, шат сайын, һәрбер җирдә киң таралган, бик җиңел генә алына, әз генә акча түгәргә кирәк. Аллаһ сакласын. Бу җәмәгать белеп торыгыз, Аллаһы Тәгалә Раббыбызның зур гөнаһларыннан булган бер гөнаһ булып санала, хәмер эчү. Һәм Аллаһ илчесе нәрсә дип әйтә?
күп хәмер эчкән кеше җәннәткә кермәс дип әйтә Пәйгамбәребез. Ул җәннәттә булмас ди. Һәм тагын бер хадисләрендә хәмер эчү ул зур гөнаһларның анасы дип әйтте. Это мать больших грехов. Ни өчен? Хәмер эчкәч кешенең акылы югала. Элек аек вакытында эшләргә курыккан, эшләмәгән, сакланган эшләрне хәмер эчкәч, исергәч, акылы киткәч, ул җиңелчә генә эшли. Һәм шуңа күрә менә ачып карагыз статистиканы, ачып карагыз гәҗитләрне, журналларны, бөтен җирдә күпчелек җинаятьчелек ул нәкъ менә хәмер эчелгәннән соң барлыкка килә. Үтерүләр булсынмы, урлашулар булсынмы, зиналар булсынмы, хәтта юл үстендәге һәлакәтләр, ДТПлар булсынмы, күп вакытта алар нәкъ менә хәмер белән эшләнелә, хәмер белән башкарыла. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәмергә кагылган 10 кешене ни кылды? Ләгънәт кылды. 10 кешене һәм әйберне ләгънәт кылды. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһы Тәгалә ләгънәт кылды хәмернең үзен" дип әйтә. Хәмерне эчешүне, хәмерне эчертүчене, үзе эчмәй, но башкаларны эчертә. Хәмерне сатучыны, үзе эчмәй, үзе кулланмый, но сата. Хәмерне сатып алучыны, үзе өчен алмый, но кемдер өчен ала. Шул кешегә дә ләгънәт. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, шулай ук хәмерне ясаучыны дип әйтә. Тот, кто делает, тот, кто выжимает из винограда вино, тот, кто производит это. Шулар хәмер ясаучыны һәм кем өчен ясадылар, һәм шулай ук хәмерне күтәреп баручыны һәм кемгә күтәреп алып баралар хәмерне, менә буларның һәммәсен Аллаһ илчесе ләгънәт кылды. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу хадистән без шушы хәмернең куркыныч гөнаһ икәнлеген беләбез. Һәм кешене һәлакәткә илтә торган, хәтта җәннәттән дә мәхрүм итә торган бер эш икәнлеген беләбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз хәмергә якын килүдән дә безне һәммәбезне дә сакласа иде. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы кыйссада Пәйгамбәребез сүзләрендә Пәйгамбәребезнең югары әхлагы күренә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә: "Лaqad ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Эй Мухаммад, без сине дөньяларга бары тик рәхмәт буларак, бары тик шәфкать буларак, бары тик рәхимлелек буларак сезгә җибәрдек дип әйтә, дөньяларга җибәрдек ди. Һәм Пәйгамбәребезнең әхлагы да нәкъ шулай. Пәйгамбәребез ул вакытта ул дәүләт башлыгы иде. Ул көчле кеше иде. Теләсә былай эшли, теләсә былай эшли, әмер итә, ул әмер үтәлә, былай әйтә, ул эше үтәлә. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям битерегез теген, юкка чыгарыгыз, или бар китсен моны Мәдинәдә яшәмәсен дип әйтә ала иде. Әмма ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? Пәйгамбәребез бу кардәшегезгә каршы шайтанга ярдәм итмәгез дип әйтә. Батырмагыз ул кешене ди. Ул хаталанган, ул пешранган, но аны тагын да катрак төшереп җибәрмәгез дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә бу кеше эчендә Аллаһ Тәгаләгә иман булганлыктан, Аллаһы Тәгаләгә мәхәббәт, аның илчесенә мәхәббәт булганлыктан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа үзенең югары әхлагы белән мөгамәлә кылды. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, булар һәммәбез өчен дә бер искәртү, гөнаһ эшләү. Кем әгәр дә гөнаһ эшли башласа, һәм бигрәк тә зур гөнаһка төшсә, калган гөнаһлар җиңел булып кала. Әгәр дә берәр эшне эшли башлый икән, берәр хаталы юлга баса икән, калган гөнаһлар да уже юрында шикелле күренә башлый. Тот, кто начинает совершать грехи, и особенно большие грехи, вот тогда и остальные грехи становятся для него уже каким-то маленьким, чем-то простым, чем-то обыденным. Ни өчен? Чөнки ул беренче тапкыр гөнаһны эшләгәндә Аллаһы Тәгаләдән куркуны онытып эшләде, башкарды, һәм бу гөнаһасы аны нәрсә эшләде? Шушы адашуда аны төшерде, адашуга китерде. Һәм бу гөнаһны эшләгәннән соң Аллаһы Тәгаләне онытуы ул тагын да артачак. Бер гөнаһ, икенче гөнаһ, өченче гөнаһ. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Гайша анабыз әйтә иде, кичкенә гөнаһлар дип әйтә, алар ди зур гөнаһларга китерә.
Баридул кичкенә гөнаһлар зур гөнаһларга китерә. Зур гөнаһлар нәрсәгә китерә ди? Күферлеккә китерә дип әйтә. Баридул күфр дип әйтә Айша анабыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһны кылганда, гөнаһны эшләгәндә ул бер тапкыр гына була да и все дип әйтү ярамый. Ул шайтанның үз-үзебезне тынычландыру гына. Алай гына түгел, не заканчивается этим. И все не бывает. Раз, два, три, четыре, а потом 10, 20, 100, 50, 500, 1000 һәм башкасы ул шулай артачак. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы гөнаһларның зурлыгыннан да, кешеләреннән дә без сакланырга тиешбез. Һәм аларның куркынышы ул гөнаһлар безнең күзебездә вак бер әйбер булып калырга мөмкин. Һәм соңгысы мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук менә әйтеп узасы килә, бу кыйссадан бер нәрсәне аңлыйбыз. Кешенең тәкъвалыгы, кешенең Аллаһы Тәгаләгә карата булган мәхәббәте ул я артырга мөмкин, я кимергә мөмкин. Һәм гөнаһ эшләгән саен кешенең тәкъвалыгы нәрсә эшли? Тәбәнәя, бетә, әкренәя, бөтенләй юкка чыгарга мөмкин. Изгелек кылган саен синең тәкъвалыгың, синең мәхәббәтең, синең Аллаһ Тәгаләдән куркуың артып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә без менә шушы эшләрне күз алдыбызга китерсәк, сак булырга тиешбез. Ни өчен? Чөнки көннәрдән бер көнне менә шушы гөнаһ эшләү ул бөтенләй тәкъвалыкны юкка чыгарырга тиеш. Һәм шулай ук кардәшебез дә, хаталанган кардәшебез, аның шушы гөнаһка төшүе ул безгә ошарга тиеш түгел. Мы не должны быть этому рады и спокойно сидеть, созерцать, как он совершает грехи. Юк, иң кимендә ул безнең йөрәгебезне тырнарга тиеш. Иң кимендә, самое малое. Ләкин шулай ук бу кешенең эчендәге иманы булганга, безнең күкрәгебездәге ул кешегә карата булган мәхәббәт, ул кешегә карата булган иман бәйләнеше калырга тиеш. Һәм шуңа күрә кеше изгелек кылган саен, кеше нинди дә булса гыйбадәт арттырган саен, тәкъвалыгы арткан саен, безнең арабыздагы иман бәйләнеше арта, үсә. Кешенең гөнаһ кылган саен, төрле хаталарга төшкән саен, безнең ул эшкә карата булган ризасызлыгыбыз да арта, һәм иман бәйләнеше дә әзәя, зәгыйфләнә, ләкин юкка чыкмый, һәм чыгарга тиеш түгел. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз безне ул хаталардан сакласа иде. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз безне хатага төшүдән ерак кылса иде. Һәм шулай ук хаталанган кардәшләребезгә дә без ул хатадан чыгуга безне ярдәмче итеп кылса иде. Я Раббым Аллаһ, кыямәт көнендә дә бу дөньяда ничек бергә булдык, кыямәт көнендә дә җәннәт бакчаларында Раббым һәммәбезне дә бергә җыйса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.